Шығарылышыбызны ауыл хужалығына бағышланған ауыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Алдағы берничә минутта ауыл хезмәтчәннәре олар җитештергән продукция гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хайырлы иртә, эфирда ауыл сулышы сәхифәсе. Россиянең көньяк төбәкләрендә язгы чәчү тәмамланганнан соң Сабан туй бәйрәмнәре башланды. Әстерхан өлкәсендә узган шимбәдә 13-нче Бөтен Россия авыл Сабан туйы уздырылды. Әлеге чарада Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов, шулай ук Әстерхан өлкәсе губернаторы Игорь Бабушкин һәм Пермь крае губернаторы Дмитрий Махунин да катнашты. Әстерханлылар Сабан туйны аеруча киң колач белән билгеләп үтә. Бу күптән көтелгән вакыйга. Безнең җирдә яшәүче 140-тан артык милләтне бер гаилә буларак берләштерә дип ассызыклады Игорь Бабушкин. Сабан туй дуслык бәйрәме. Бу бәйрәм барлык халыкларның бердәмлеген чагылдыра, диде Рөстәм Миңнеханов. Татарстаннан, Ставрополь краеннан, Волгоград һәм Әстерхан өлкәләреннән 70-тән артык оста декоратив гамәли сәнгать эшләнмәләре күргәзмәсен тәкъдим иттеләр. Шулай ук традицион һөнәрләр буенча мастер-шоу күрсәтелде. Бик матур әзерләнгәндә, барысы да оешкан, барысы да матур, бик рәхмәт, бәйрәмнәребез бар. Бу атнада республикада авылда хезмәт активлыгына ярдәм итү буенча зона семинар киңәшмәләре тәмамланды. Татарстан парламенты авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы җитәкчеләре әлеге чараны май аенда үткәрә. Быел авыл хуҗалыгы товар җитештерүчеләре, фермерлар һәм шәхси ярдәмче хуҗалыклар Менделеев, Зәй, Югары Ослан һәм Балык бистәсендә җыелды. Республиканың муниципалитетлар һәм авыл җирлекләре башлыклары хуҗалар тәҗрибәсе белән танышты. Шулай ук грантлар һәм агросәнәгать үсешенә субсидиялар алу программаларында катнашу мөмкинлекләре турында фикер алыштылар. Татарстанның төп бурычларының берсе авыл тормышын саклап калу. Бу хакта Югары Осланда Фәрит Мөхәммәтшин авылда хезмәт итү активлыгын күтәрү буенча зона киңәшмәсендә хәбәр итте. Биредә умартачылар, зур булмаган сөт җитештерү оешмалары эшли, хәтта диңгез балыкларын эшкәртү дә бар. Парламент рәисе эшкәртүне арттырырга кирәк дип ассызыклап үтте. Бу эш белән инде без беренче ел гына шөгыльләнмибез. Алда яшәүче халыкка ярдәм итү, республика һәм Россия Федерация дәүләтенең ярдәмнәрен файдаланып ярдәм итү. Алар менә күз алдында тора. Нигә дигәндә, аерым борчылып, авылда яшәүче халкыбызның саны бераз кими, авылда яшәүче халкыбыз яше белән олыгая, әмма ләкин менә үзенең эшләгән продукциясе белән үзебезнең халык яшәгән халкыбызны бик матур иттереп тәэмин итә. Финансирование бар, программалар бар, центр компетенция безнең шундай оешма бар, алар бүген кемнең теләге бар, килеп проект ясап бирәләр, булышып та бирәләр, грантның защитасына хәтле бөтен эшне оештырып бирәләр. Фәрит Мөхәммәтшин һәм Марат Җаббаров авылга төрле формада ярдәм итүчеләргә рәхмәт белдерде һәм иң яхшы фермерларга авыл җирлекләре башлыкларына бүләкләр тапшырды. Шәхси ярдәмче хуҗалыкларның эш йомгаклары турында Республика парламентында экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты утырышында сөйләштеләр. Узган ел шәхси ярдәмче хуҗалыкларның тулай продукциясе 107 миллиард сумнан артып киткән, үсеш 4%. Мондый саннарны авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы башлыгының беренче урынбасары Ленар Гарипов китерде. Республика шәхси ярдәмче хуҗалыкларның тулаем җитештерү күләме буенча Россиядә 2нче урында тора. Бездә халык хуҗалыкларында мөгезле эретерлек санын саклап калу буенча иң зур күрсәткечләрнең берсе. Белгечләр моны дәүләт ярдәме чаралары белән саклап калуына ышана. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында Татарстан дәүләт техника күзәтчелеге идарәсенең 65 еллыгын бәйрәм иттеләр. Тантаналы җыелышта премьер-министр урынбасары авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров, дәүләт техника күзәтчелеге идарәсе башлыгы Альберт Борханов, шулай ук муниципаль районнардан ведомство белгечләре катнашты. Агросәнәгать үсешенә Бөтен Россия трендын исәпкә алып, дәүләт техника күзәтчелеге органнарына төп аграр дәүләт программаларын гамәлгә ашыруда һәм аларга җибәрүдә мөһим роль уйный. Ел сайын белгечләр тарафыннан 13 меңнән артык үзйөрешле машина һәм тагылма агрегатлар теркәлә.
Әлмәт районының Надыр авылында ярыш колхоз миллионеры җитәкчесе Россия һәм Татарстан авыл хуҗалыгы хезмәтчәне Самат Әхмәтов истәлегенә бюст ачылды. Самат Әхмәтов авыл хуҗалыгы тармагында 50 елдан артык хезмәт куйган. Нәкъ менә аның җитәкчелегендә хуҗалык ел сайын терлекчелектә күрелмәгән күрсәткечләргә һәм бертеклеләр уңышына ирешкән. Самат Әхмәтов авыл хуҗалыгы тармагында 50 елдан артык хезмәт куйган. Нәкъ менә аның җитәкчелегендә хуҗалык ел сайын терлекчелектә күрелмәгән күрсәткечләргә һәм бертеклеләр уңышына ирешкән. Самат Сирай улы Ленин ордены, 2 хезмәт кызыл байрагы ордены, 2 мактау билгесе, фидакар хезмәт өчен орден һәм тагын күп санлы бүләкләр һәм медальләр белән бүләкләнгән. Бюст 27 май көнне ачылды, 25 майда Самат Сираевичка 90 яшь тулган булыр иде. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде.